туған тел, хи матур тел, әткәм әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдең, син туған тел аркылы. Инелек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. Афәрин, бик зур рәхмәт, Арыслан, менә шушындый иң матур татарларның гимнына әйләнгән шигыребезне сөйләгән өчен сиңа. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Инде аңлагансыздыр. Бүген Дөнья студиясендә кунакта безнең иң нәни кунагыбыз Арыслан Сибгатуллин һәм аның әнисе Гүзәл Сибгатуллина. Ул сезгә шулай ук бик таныш, Камал театрындагы иң матур спектакльләрдә ул Галия Бану ролендә уйнады. Ул Мәйсәрә ролендә уйнады. Ул Диләфрүз ролендә уйнады. Һәм менә бүген Гүзәлебез улы Арыслан белән бергәләп безгә кунакка килде. Без инде бүген Арысланны артык борчымыйбыз, бит. Ул безгә ара-тирә я шигырь сөйләр, я җырлап җибәрер. Күбрәк безнең әңгәмәбез сезнең белән бергә булыр. Сөйләштек. Яхшы. Башта сорыйм әле. Менә тапшыруга чакырыр алдыннан без телефоннан сөйләштек тә, безнең әле репетицияләр, әйдәгез 1-2 көннән соң дип әйттегез. Миндә зур кызыксыну уянды. Нинди репетицияләр турында сүз бара? Дөресен әйткәндә, безнең еш кына репетициялар була. Я берәр концертка әзерләнәбез, я берәр менә иҗат кичәсенә әзерләнәбез. Арслан, идет солдат по городу, бер куплетны гына җырлап күрсәт әле безгә. Әйт әле, тыңлыйбыз. У солдата выходной пуговицы в ряд, и ярче солнечного дня золотом горят. Часовые на посту, в городе весна, проводи нас до ворот, товарищ старшина, товарищ старшина. Идет солдат по городу, по незнакомой улице, и окунный подземить, вся улица светла, не мешайте, девушки. Он из солдата главные, чтобы его далекая, любимая ждала. Не обижайтесь, девушки, но для солдата главные, чтобы его далекая, любимая ждала. Афәрин, Арыслан, бик зур рәхмәт. Инде Арысланның мондый шараларда чыгыш ясау ул бит беренче генә түгел. Инде хәзер Татарстан халкы гына түгел, Россия халкы да Арыслан хакында белә. Ул бит инде безнең Россия хәрби җыр һәм бию ансамбленә кушылып та җырлады, бит. Әйдәгез менә шул видеоны без башта карап китик әле, аннары соң дәвам итәрбез. Әйдәгез. Сегодня вас пришел поздравить самый маленький защитник, самый юный патриот России, 5-летний Арслан Сибгатуллин. Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уже окна зажглись, я с работы шагаю устала. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Гүзәл, менә шундый бик матур чыгыш. Анда хәрбиләр дә, анда тулы зал. Ул бит әле шулай ук тапшыруда да катнашты Мәскәүдә, үзәк каналларның берсендә уздырылган тапшыруда. Менә бу тапшыруларга әзерлек ничек бара?
ул бит бала, аны бу тапшыруларга һәр яклап әзерләргә кирәк. Беләсезме, безнең ничек репетициялар үтә? Микрофон урынына безнең расческа, теге микрофонга җырламыйбыз, тарак. Микрофонга җырлап түгел репетициялар. Менә өйдә генә безнең репетициялар уза. Бик теге бер-ике репетиция була да, менә ничектер безнең Тьфу-тьфу, Аллага шөкер дигәндәй җиңел генә репетициялар уза да без сәхнәгә менеп китәбез. Мәсәлән, шул ук лучше всех тапшыруына әзерләнгәндә, алар безгә бер атна калып бара идеме, шалтыраттылар. Менә беләбез, Арсланның Шекспирны бик җиңел генә сөйли, ул Гамлеты бараның. Менә сезгә хәзер яңа өзек бирәбез, Ромео Джульетта. Бер атна әйтәм, без ничек ятлыйбыз соң? Утырдык бер төндә, балконда, хәтерлим, җәй көне иде, балконда утырдык бер төндә, без аның белән шул Ромео Джульеттаны ятладык та. Теге зур сәхнәләрдә репетициялар булмады. Мәскәүгә киттек дә, шул сөйләде, бик матур гына сөйләп күрсәтте ул шигырьне. Аннан соң инде җырларында шулай ук хәтерлим, безгә шул икенче каналдан шалтыраттылар. Малаховтан инде Привет Андрей тапшыруыннан, Николай Цискоридзеның юбилей кичәсе иде. Менә Арсланнан да беркем сөйләй алмас. Менә ятлый аласыз, әйтәм, башта без аны күрергә тиешбез. Нинди нәрсә безгә тәкъдим итәсез? Ул блог иде. О, как я хочу безумно жить дигән шигырь. Әйтәм, ятлыйбыз. Бер көндә ятладык. Һәм менә тиз генә без әле шул ул көнне безнең монда Казанда концерт булды. Президент Рөстәм Миңнеханов катнашу белән Пушкин көне иде ул ахыры. Әйе, рус теле иде. Шунда катнаштык. Шул көнне аэропортка киттек, очтык Мәскәүгә, и кич белән ул блогны сөйләде. Менә ул бик дулкынландыргыч мизгелләр булды, әлбәттә. Әлбәттә, Арслан менә җиңде ул көннәрне. Малаховта булганда без алар безгә нәрсә бар сезнең? Арсланны чакырабыз. Ул тапшыруның беренче көне иде. Премьера булды ул тапшыруның. Менә Арсланны зурлап чакырдылар инде. Киләсезме? Әйе. Башта бит инде бала булгач, плюсовка яздырыгыз, плюс кабызабыз да, Арслан җырлый, әйтәм, ярар. Килдек. И шул көнне запись безнең иде. Шалтыраталар. Шулай без инде гостиницада Мәскәүдә. Менә без уйладык та Росгвардия ансамблен Виктор Елексеев җитәкчесендә чакырабыз. Җырлыйсызмы алар белән? Мин живьем, тере тавыш белән инде әйтәм. Хәзер юк дип әйтсәм, мин дөрес булмый инде ул. Ничек инде мондый теге мөмкинлек булгач, әйтәм, җырлыйбыз. Арслан, әйтәм, әйдә, без ул җырны шулай 1-2-3 көндә ятладык. Һәм ул видео менә бүгенге көндә YouTube'та мин күрдем 20 миллионнан артык. Әйтәм, менә бит һәм бик күп җылы сүзләр. Менә әлбәттә ул теге балаларча булды. Анда бәлки теге дөрес ноталар да булмагандыр. Әмма менә аңа ничектер менә бик Үз яше өчен ул аны ничек дип әйтим, югары дәрәҗәдә башкарып чыкты бит. Башкарып чыкты. Әле ул көнне ул аның температурасы күтәрелде. Зур артистлар кебек авырмаска сәхнәгә чыгасың икән, җырлыйсың. Менә Әле бит ул бу җырны, я люблю тебя жизнь дигән җырны Йосиф Кобзон башкара иде бит. Ул бит әле Йосиф Кобзонны исән-сау килеш күргән кеше бит. Ул менә дөресен әйткәндә ул безгә фатиха биргән кебек. Чөнки хәтеремдә менә Йосиф Давыдовичның ул соңгы айды ахыры, әйе, һәм без Кремльдә безгә хәзер чыгарга кирәк, безнең гримеркалар каршы. Менә монда Йосиф Давыдович, монда без сәхнәгә чыгарга кирәк, һәм Йосиф Давыдовичны кулдан алып баралар инде, ул уже үзе йөри, култыклап үзе йөри алмый иде. Әмма сәхнәгә чыгарга ул менә үзе чыга иде. Менә бу бит инде белмим. Артист көч таба. Ул сезгә яхшы таныш әйбер бит инде. Һәм Арслан менә бер дә курыкмыйча, кем булсын аңа, хоть Владимир Владимирович булсын, ул килә дә исәнләшә, кул биреп, мин сезнең җырыгызны башкарам бүген да, ди. Йосиф Давыдович, нинди җыр? Я люблю тебя жизнь. О, ну буду слушать, диде инде. Шулай менә ул видео язма да бар, ул менә очрашуның. Ул бит тарихи вакыйга. Әле ул хәзер аңлап бетермәсә дә, үсә төшкә шала бирсә, уларның җырларын тыңлап, нинди шәхес белән очрашканын, күзгә күз очрашып, исәнләшкәнен ул аны аңлаячак бит. Хәзерге вакытта Арслан белән күбрәк рус телендәге җырларны, шигырьләрне өйрәнәсез, башкарасыз, әйме? Моның сәбәбе нәрсәдә? Менә дөресен әйткәндә, шулай башлыйм җавапны. Менә безнең хәзер төп максатыбыз
матур татарча шигырь өйрәнергә. Менә күптән түгел генә җыр өйрәндек без. Менә Илмир Низамов музыкасы, Җәүдәт Сөлейманов сүзләре, бәлки хәзер Арслан безгә аны җырлап та күрсәтер. Ул менә саф безнең татар телендә җыр. Без аны ничектер теге әлбәттә безнең телебез. Без туры итеп күрәбез. Менә русча да өйрәнәбез, татарча да. Ни өчен бәлки шуннан да русча җырлар күбрәктер, чөнки безне күбрәк Мәскәүләргә чакыралар. Россиядә менә күптән түгел генә без безнең өчен шулай ук бик зур чара булды. Менә бүгенге көннәрдә ул хәзер август айында Алтайда уза торган бер чара. Ул Михаил Евдокимовга багышланган фестиваль, Земляки дигән фестивальгә Арсланны чакырдылар. Менә ярты ел алдан безне чакырып алдылар. Менә сезнең графигыгыз ничек? Без Арсланны зур кунак итеп чакырабыз дип без Алтайга киттек. Михаил Евдокимовның менә Алтай өчен ул гимн, Родина это Алтай дигән җыр бар аларның. Ни өчен ул аларга гимн? Без Алтайга килгәч, bütün менә мәктәпләрдә керер алдыннан берәр клубка мәдәният йортына кергәч, менә Родина это Алтай һәм Михаил Евдокимов дип язылып куйган автор дип. Мәйтәм, Арслан, без инде җыр ятладык. Менә бит мәйтәм, син бүген безнең теге дулкынлану тагын да көчәйде. Мәйтәм, Арслан, ул стадионда, анда бер 13 мең кеше булгандыр. Зур кунаклар, Панкратов Черный булды бит инде. Александр Панкратов Черный, Александр Михайлов аның дуслары, ул бит инде Россиянең халык артистлары. Шулай Михаил Евдокимовның хатыны иде, аның гаиләсе, губернатор да беренче рәттә утыра иделәр. Һәм алар менә басып кул чаптылар Арсланга. Ул аның премьерасы булды ул җырның. Һәм андый кешеләр дә бик күп теге халыктан безгә яныбызга килеп, без беләсезме, Арслан теге рекламада күргәч, Арслан килә, Сибгатуллин Арслан килә дип, Казаннан без махсус килдек Арслан өчен. Әллә нинди шәһәрләрдән. Менә мәйтәм, мин хәтта ул видеоны яздырдым. Мәйтәм, сөйләгез әле хоть бер тапкыр видеога безнең өчен калсын. Менә бер апа сөйләде, мы приехали, менә из такого города специально дип шулай. Менә әле без мәйтәм, Арслан, син Алтайда беләләр микән? Барабыз зур кунак булып, мәйтәм, беләләр һәм махсус килделәр Арсланны карарга. Гүзәл, бу урында әйдә менә шул видеодан бер үзекне карап китегез. Әйдәгез. Инде менә шушындый матур видеодан соң, әйдә без тамашачыларыбызга Гүзәл Арсланның татарча бер матур җырында бүләк итик. Сез әйтеп үткән, әле яңа гына өйрәнгән җыр. Мин Арслан көчле һәм куәтле, беләкләрем нугый көннән көн. Мин сакчысы булам әниемнең, мин зур татар булам үскәчтән. Мин яратам әти әниемне, мин яратам туган телемне, мин яратам нурлы кояш сине, мин яратам туган илемне, мин яратам әти әниемне, мин яратам туган телемне, мин яратам нурлы кояш сине, мин яратам туган илемне, мин яратам нурлы кояш сине, мин яратам туган илемне.
Афәрин, бик матур җыр. Арсланны менә шушылай матур итеп сөйләргә, матур итеп җырларга, сәхнәгә әзерләү өчен ул иң беренче чиратта сезнең күп көч таләп ителә бит. Шулайдыр, әйе. Менә хәзер инде мин балаларга актерлык осталыгын укытам. Бәлки ул миңа Арслан ярдәм иткәндер. Аның менә Арслан белән башлап, һәм бик күп сораулар, шалтыратулар булды. Безнең малайны, безнең кызыбызны да өйрәтә аласызмы дип. Мин хәзер инде балаларны да укытам. Арсланны шулайдыр, менә ничектер мин аның сәләтен күреп алдым да, әйдәлем әйтәм, улым, безнең башта бит инде туган телне ятладык без, туган тел белән башладык без. Аннан инде безнең китте Шекспир ятладык без. Һәм инде менә безне, әлбәттә, менә туган тел безне танытты. Менә Татарстанда әйтәм, әйдәле җырлап карыйк әле, Арслан. Һәм без үзебездә көтмәгәндә менә без Священная война җырын ятладык, яздырдык. Һәм без студияда ул җырны 20 минутта яздырдык. Видеоны үзем телефонга яздырдым. Әскәр икенче малайым кулымда иде, телефонга яздырдык без аны. Һәм монтаж ясадык та үзебез, инде чыгардык ул видеоны. Икенче көне үк ул менә башта без аны ТНВ-дан күрдек. Аннан китте ул видео таралды, интернетта таралды. Безгә җибәрә башладылар, теге безне котлап, әйтәм, бу бит безнең малай дип, шулай. Ул бик кызык булды. Үзебез дә уйламаганда менә 1 минутта танылдык, менә кызык булды. Әйтәм, димәк, Арсланда менә мин теге мактанып әйтмим. Әмма мин Арслан ул хәзер безнең, минем өчен малай гына түгел, үз малайбыз да, безнең малай. Ул менә ничектер шәхес дип әйтим микән, ул менә Арсланга нәрсә бирсәк, нинди җырмы я шигырь булсамы, ул аны ничектер менә сәләтле итеп сөйли белә, җырлый ала. Менә кеше аны бик яратып тыңлый. Күптән түгел генә шуны сөйләп китәсем килә. Без инде бик зур, безнең өчен бик зур проектта катнаштык. Проект дип әйтим микән, ул безнең Муса Җәлил театрында, опера театрында Сөембикә спектакле булды, опера. Арслан менә безгә шалтыратты Венера Хатовна. Күзәл, кызык башланды. Мин менә Арсланнан башка бер баланы күрмим монда, үтәмеш ролен уйный алыр микән ул, ничек сез уйлыйсыз дип әйтәм. Без теге юк дияргә күнекмәдек. Әйе, әйтәм, булдыра алабызмы, юкмы, мин әйе дип әйтәм. Чөнки мин беләм, Арсланның көче бик күп һәм түземлеге бик бар Арсланның. Ихтыяр кеше дәле тагын. Әйе. Килдек, беренче репетиция әлбәттә җиңел булмады. Ул бит ноталарны белми. Анда бит күбрәк җырга, Арсланның анда җырлары, бәлки җырлары да алай түгел, юк дияргә дә була. Уйный торган сәхнәләр бик күп. Арслан менә сәхнәдән китми дә. Аны бит истә тотарга кирәк. Мин менә гел сәхнә артында Арслан белән, Арслан хәтта әнисе миңа кирәкмисең, мин үзем барсында беләм. Әмма ул бик менә тарихи мизгелләр булды. Резидә Ахьярова музыкасы һәм Ринат Харис либреттосы. Менә шулай бик Гөлнур Гатина Сөембикәне башкара. Хәзер без инде бик дуслаштык. Арслан Гөлнурны бик ярата, Венера Хатовна белән без еш кына аралашабыз, бик дуслаштык һәм безнең өчен ул бик зур тәҗрибә булды. Гүзәл, менә ул бит әле үзегез үк әйтәсез, сәхнәдә ул сәхнәдән чыгып та тормый, ләкин бит ул бала. Ләкин бит аның арган вакыты була, аның тизсез вакыты була. Менә мондый вакытларда һәм гомумән Арслан белән уртак телне ничек табасыз? Әйтәм бит, әниләр миңа килгәндә, мәсәлән, әйтәләр, мине бала тыңламый, сезне тыңлый ул. Әгәр дә сез аны өйрәтә аласыз, менә сезне тыңлый. Ничек сез үз балагыз белән уртак тел табасыз дип сораулар бик күп була. Менә ничектер без, мин Арсланга әйтәм, ничек уйлыйсың? Әлбәттә безнең бассейн бар. Шахмат йөрибез, дзюдога, футбол бик яратып йөри Арслан. Ул әле хәзер бит балалар бакчасына йөри. Мин әйтәм, Арслан, менә синең сәхнәгә чыгасың киләме? Сәхнәдә булырга яратасыңмы син? Я садикка гына, балалар бакчасына гына йөрибез. Ничек? Әйе, чыгам сәхнәгә, ди, чыгасым килә. Ул аны теге яратып чыга ул сәхнәгә. Шуңа күрә әйтәм, менә тырышмасаң,
булдыра алмассың, мәйтәм. Әйдә тырышып, әйдә эшлик, мәйтәм. Мин аңа сәләтле балалар бик күп күрсәтәм интернетта, мәйтәм, кара, менә алар тырышмасалар, бер нәрсә килеп чыкмас. Син хәзер бүген ятламасаң, сине безне онытмасыннар дип, андый нәрсә бездә юк. Ну, мәйтәм, булды, бетте, шуның белән тәмам, мәйтәм. Мәктәп башлана, әйдә, мәйтәм, бу безнең иҗатыбызны дәвам итик, эшләргә кирәк, эшләргә. Ул ничектер менә аны аңлый. Менә аңлый да, әйдә. Менә шул ук минутта, мәсәлән, берәр җыр ятлар алдыннан телисеңме ятларга? Башта шулай, әйдә ятлыйбыз. Ятлый, аннан кабынып китә, ничектер менә русча дигәндә испатпал кит түгел. Яратып эшли, яратып башкара. Гүзәл, менә шушы урында бер бик четерекле сорау бирим әле мөмкин булса, әйме? Менә безнең сәләтле балалар татар эстрадасында дип әйтик инде без аны, әйме? Булды. Бала чакта аларның иҗатына, аларның сәләтенә һәркем сокланды. Ләкин алар вакыт узу белән үстеләр. Сез ничек уйлыйсыз? Көннең берендә бала чакта булган менә бу бик зур иҗат шулай каядыр артта калмасмы? Сез Арсланга нинди киләчәк телисез һәм сез аны кем итеп күрәсез? Бу сорауны шулай безгә еш бирәләр. Һәм безгә киңәшләр бирәләр. Ашыкмагыз. Әгәр дә менә бу тормышның өлешендә ул булдырала икән, ни өчен мин аны хәзер, улым, булды, бетте, җырламыйбыз, сәхнәгә чыкмыйбыз дип әйтергә тиешмен. Әйтәм бит, ул үз теләге белән чыга. Әгәр дә мин хәзер үз иҗатыма күбрәк күз салсам, үзем белән генә шөгыльләнсәм, минемчә ул менә дөрес булмас. Димәк, мин Арсланга кул селтәдем, булды, әз генә җырладың, шигырьләр сөйләдең, җитте. Бәлки ул артисттан торадыр. Менә хәзер алар үзләрен бәлки икенче юнәлештә бәлки үзләрен күрәләрдер. Безнең өчен мисал ул Пелагея, мәсәлән. Ул бит кичкенә яшьтән җырлады. Шулай менә үз иҗатын дәвам итте. Аның белән әнисе гел йөрде. Мин әйтмәйм, Арслан безнең җырчы була дип. Я актер була дип. Мин аны теләмим дә, актер булсын дип. Кем булса шул булсын. Әмма бүгенге көндә ул менә иҗат белән шөгыльләнә икән, ул аңа начарлык китерми. Чөнки без Арслан белән безнең аның әтисе, минем ирем Динар, без аның белән гел безнең сөйләшү бара. Ничек кенә сине танымасыннар, ничек кенә сиңа нинди генә матур сүзләр әйтмәсеннәр, син йолдыз түгел. Бурныңны күтәрмә, син гап-гади бала. Балалар бакчасына менә зур-зур беренче каналлардан күрсәткәндә инде бик инде тыгыз булды безнең гел менә ничектер телевизион. Балалар бакчасына барганда мин тәрбиячеләргә әйттем. Әйтәм аңа, чөнки алар, йолдыз килә дип аны каршы алдылар. Әйтәм, алай әйтмәгез зинһар, ул гап-гади бала. Гүзәл, әскәргә вакыт каламы икенче улыгызга? Әйе, кала. Әскәр безнең, ул миңа калса ул бөтенләй икенче. Әмма ул менә Арсланга бик булша дип әйтим икән. Безнең бит инде әйтәм, репетициялар өйдә, бүлмәдә уза, ул тыңлап кына утырып тора. Утыра, һәм аның бөтен җырларын ятлый, белә ул. Кабатламаса да ул белә. Аның шулай ул бик матур җырлый әскәр. Әмма сәхнәгә чыгасы килми аның. Ләкин аның бик зур сәләте бар, минемчә. Мин күреп алдым. Ул пианинода уйный. Уйный дип әйтә алмыйм, чөнки аңа 3 яшь кенә. Әмма ул пианинодан китми дә, инструменттан. Күңелсез вакытларында, я бик кәефе шәп булганда пианиноны килә дә, әни тыңла. Менә хәзер 4 яшь алда берсе тула да, без инде сөйләшеп куйдык. Бер укытучы белән, ул аның белән катнашыр. Әйтәм, әскәр, менә Арслан җырлый. Син күз алдыңа китер. Зур оркестр. Син нинди сүзләр әйтергә кирәк балаларга? Син бик сәләтле. Син бик матур уйныйсың. Ул әллә нәрсә булсын. Әйтәм, браво, афәрин әскәр, ничек матур уйныйсың. Прививка дигән нәрсә бар бит инде. Творческий прививка балаларга кирәк. Без менә балаларга өйдә мин джаз тыңлатам аларга. Менә бүген дә джаз иртән башлады. Бәлки аларга ошамый да, әмма кирәк тыңлар. Күңеленә сеңә. Әйе, татар җырлар, халык җырларын бик күп тыңлыйбыз. Бик күп Илһам абыйны бик күп тыңлыйбыз. Инде Гүзәл, балалар
тәрбия бирү, балаларның сәләтен үстерү бик яхшы нәрсә. Ләкин бит сез үзегез дә менә дигән артист, сезнең рольләрегезне мин бик яхшы хәтерлим, спектакльләрегезне барыбыз да бик яхшы беләбез. Сез бит үзегез дә бик матур җырлыйсыз. Инде сез әлегә Камал театрына кире кайтмаска булдыгыз, бит. Менә ул август айында иде. Фәрит Рафкатович Бекчентаев, безнең баш режиссер, Камал театрының чакырып алды. Гүзәл, синең декретың бетте, ялың бетте, әйдә чык эшкә ди. Әмма син эшкә чыксаң, менә син Арсланны шундый зур дәрәҗәгә үстердең ди. Ул һәрбер, мин теге мактанып әйтмим, аның сүзләрен әйтәм. Аны һәрбер әни булдыра алмый ди. Син булдырдың. Син димәк сәләтең бар. Хәзер уйла. Театрга чыксаң, син бүтән рольләреңә кайта эшлисең, бүтән рольләреңә кайтасың. Синең графигың бик тыгыз була. Арслан белән бүтән йөри алмассың. Ә безнең август айында менә Сөембикә спектакленә репетициялар бара иде. Мин театрга теге гариза язырга 3 тапкыр бардым. Бер сүз белән генә әйтә алмадым. Мин юк, китәм дип бик авыр булды миңа ул сүзне әйтергә. Һәм менә азак кына уйладым да, бүгенге көндә мин балаларга күбрәк кирәкмендер. Киткәндә дә җитәкчеләр менә синең өчен ишекләр ачык, кайтсаң без шат булырбыз дип шулай киттем мин театрдан. Әлбәттә, сагындыра. Әлбәттә, рольләр әйбәт иде. Димәк, хәзер шулай кирәктер. Театрга юл ябык түгел, Гүзәл. Шулай бит. Тамашачы сезне, сез башкарган рольләрне көтеп кала. Әле сезнең иң матур чәчәк кебек вакытыгыз, һәм без алдагы көннәрдә сезне Мәйсәрә ролендә дә, Диләфрүз ролендә дә күрербез дип өметләнеп калабыз. Ә бүгенгә балалар иң төп максат. Шулай. Һәм менә хәзер бит инде кинода да төшәбез инде. Менә Тапшырылмаган хатлар фильмында төштем мин. Минем өчен ул бөтенләй икенче дөнья булды. Мин үз-үземне ачтым, үземә. Чөнки кинога төшү бик авыр бит инде. Без бит театр актерлары, алар бөтенләй икенче уйныйлар. Кинода анда ул сәхнә түгел инде. Башка уйнарга кирәк инде. Бөтенләй башка. Һәм менә шунда ул фильмны карарга мин сезгә тәкъдим итәм. Тапшырылган хатлар бик матур фильм килеп чыкты. Менә тиздән инде безнең яңа фильм чыга, Кире Упёртый дигән фильм. Аны да тиздән зур экраннарда күрә аласыз, алабырса күрә алачаксыз. Гүзәл. Без Арсланга да, әскәргә дә, сезгә дә, гомумән сезнең гаиләгезгә зур уңышлар теләп калабыз. Иң мөһиме, Ходай сезне саулыктан, тигезлектән айырмасын, бит. Барыгыз да сау-сәламәт булып, менә шулай иҗат итеп, халкыбызга хезмәт итеп, матур, үрнәк гаилә булып яшәгез. Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик. Киләсе очрашуларга кадәр. Үзегезгә зур рәхмәт. Без дә сезгә зур уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Арслан Сибгатуллин үзенең әнисе Гүзәл Сибгатуллина белән булды. Тапшырубыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.